Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без Ульяновск шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Фатыма Абдракип кызы Зайдулова каршылый. Ынтылмаслык юбилейлы туган көне белән ихластан аны балачак дуслары, сыйныфташлары Аклимә Хасанова һәм Фәвзия Богданова кытлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бер чирамда аунап, бер авыл чишмәсенең суын эчеп, 10 ел буена бер мәктәпкә йөргән татлы балачак еллары инде күптән артта калган. Иң гүзәл гомер чагыбыз безнең Иске Кулатка районы Яңа Зеница авылында узды. Кечкенәдән үк бергә булып, чын дус кызлар булып үстек без. Гади эшче крестьян гаиләсеннән булган дустыбыз үз тормышын үз кулына алып, мәктәптән соң Ульяновск шәһәренә укырга чыгып китте. Хезмәт юлын Ульяновск шәһәренең Волжанка кондитерлык фабрикасында башлап җибәрде һәм байтак гомерен шунда эшләүгә багышлады. Аның шәхсән тормышына килгәндә дә таң калырлык гаилә учагы саклаучы хатын булды ул. Яраткан тормыш иптәше белән сөекле кызын тәрбияләп үстереп, бүгенге көндә яраткан аныгы Милананың бик кадерле әбисе булып яшәп, аны үстерешергә ярдәм итә. Дустыбыз турында без иң җылы сүзләр белән генә сөйләр идек. Инде күптән авыл җирендә туган йортының уты сүнсә дә, ул туган нигезен, туган авылын гомердә онытмый яши. Вакыты чыккан сайын авылга кайтып, мәҗлесләр үткәреп, корбаннар чалдырып, дус туганнары белән аралашырга ашыга. Аның йомшак күңеле, һәр кешегә дә ярдәм кулы сузырга хәзер булуы таң калдыра. Без бүген дә бар бәйрәмнәрдә аралашып яшәгәнебезгә чиксез шатбыз. Гомер бик кыска, шуңа да бер-беребезгә бу дөньяда дус булып яшәгәнгә без бик шатланабыз. Менә бүген дә ул безне онытмыйча, зурлап, әле кичә генә матур Коръән мәҗлесенә чакырса, бүген күркәм юбилеенда кунак булып утырабыз. Аның яшәешенә, уңганлыгына, сабырлыгына таң калабыз. Хезмәт юлында ул бик күп дусларына, авылдашларына да ярдәм итте. Шуңа аны күпләре җылы сүзләре белән генә искә алалар. Кадерле дустыбыз, чын күңелдән матур юбилеең белән котлыйбыз. Раббым, исәнлектә, саулыкта, Фәрит белән тигез гомер кичерегез. Динараның, Миланочканың кайгы хәсрәтен күрергә язмасын. Кылган изгелекләрен игелекләр булып кире сиңа әйләнеп кайтсыннар иде. Эшеңдә уңышлар, йөрисе юлларыңда фәрештәләр канаты астында сакланып йөрү язсын. Эшәү генә белгән сукмакларда, эшәү генә йөргән эзләр бар. Кереп адашырлык күңелләрдә эшәү генә белгән серләр бар. Яшьлекләрдә яккан учаклардан ышкыннар бар һаман күкрәктә. Күңелләрне сөю чорнаганда туган җырлар һаман йөрәктә. Бәхет телик бүген сиңа дустым, шатлык телик килер көннәргә. Сәлам әйтеп, йөрәк җылыбыз кушам, сезнең яккан искән җилләргә. Ышанамын, алда әле бик күп бергә үтәр юллар бар. Сөйләшеп тә бетмәс сүзләр дә бар, бергә җырланасы җырлар бар. Хөрмәтле Фатыма Абдракибовна, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yanlarıma kilesiz, baş eğlengen şaklarımda kiyişlersiz viresiz. Yenneşimde dostlarım var, yanlarımda tuğanlar. Dünya matur, yaşav yemeli, siz yanımda bulğanda. Dünya matur, yaşav yemeli, siz yanımda bulğanda. Şunday yaşık, matur canlı, kişi bitulu bik sirek. Katılawlıda